Assalomu alaykum muhtaram millatdoshlarimiz. Turli tibaklarda yashovchi xalqimiz turmushi bilan tanishtiruvimizni davom etamiz. Siz tatarlar topshirig'ini qaraysiz bugungi chiqarilishda. Qirg'izistonda tatarlar turmushi. Qoshan bizning mana shu assambleya tuzilgan vaqtda biz birinchi kirdik assambleyaga. Biz uzun munda kirganda assambleyaga bizning bo'ldi 25 yil va assambleyaga kirgan vaqtda biz birinchi uyushma bo'lib kirdik. Sarapul shahrida Bulg'or davlatida islom dinini qabul etuvga 1100 yil to'lg'a bag'ishlangan choralar. Bayramlarni zo'rlab yashagan kishilar, yoshlarga da ko'ngilli bo'lsin uchun mana shular yoshdiruvlari bik ko'ngilga yotishlar, bik ko'ngilli bo'ldi, bik zo'r rahmat. Qozonda Shamayil Art Butun Rossiya festivali boshlandi. Oyatlarni olib, ularni ma'nosini oshirga tirishsam, rasm, surat osha. Yuqori pishma yoqtosh tatar klubi yoshlar ham bolalar bilan to'lg'ana. Azroq kut ko'ngillarida o'zlarining kim ekanlarini bilib o'ssinlar, ko'rib o'ssinlar deb shunga tirishib yuribmiz endi shu kollektivda jiyib, jirlab, biyib ular bilan. Tarixiy vatan sahifasida 20-chi asr boshi musulmonlari qayd. Xalqımız dünyanın türlü illerinde yaşay, bəxət izləb türlü xidqalarga taralğan. Qırğızstanda da tatarlar küpləb ğımır etə. Respublika üsüşünə həm mədəniyyətinə millətdaşlarımız zor ülüş kirtkən. Tatarlar Qırğızstanga 18-ci qasır ortalarında kilib urnaşa. Bugün anda 30 minə yaxın millətdaşımız ğımır keçirə. Sözlə isənə Sadır Dinovağa. Қырғызстанның баш қаласы Бишкекте. Бұл ескерткіш яшіл қала. Міне, мұндай бақшалар бик көп шәһәр ішінде. Ескерткіш хава, ескерткіш моторлық. Һәм мұнда яшаушы халық оны шынап та сақлай. Міне, сулар кертіле, су сибіле. Ғұмымен, міне, шынап та бұл яқлап бик матур һәм өзге қала бұл. Бишкекте 16 мыңнан артық милләттәшебез ғұмыр иде. Мында инде 4 йыл дәвамында асыл бала деген үзәк эшлей. Менә минем янымда әлеге үзәккә йөрүче кыз. Ғұмымен мында бит инде сез күптәннән йөрисез Зүлфия һәм менә сөйләп китегез әле асыл бала үзәге сезгә нәрсә бирде? Нәрсәләргә өйрәндегез? Асыл бала үзәгендә без беренчедән татар телен Үйрәнәбез, аннары асыл бала үзәгендә мәктәп фәннәре буенча да дәресләр үтә, һәм робототехника буенча дәресләр, пианино, вокал буенча дәресләр үтә. Татар телен мин туган телемне бик яратам. Мин монда җырларга, биергә өйрәндем. Хәзер безнең тамашачыларыбызга берәр җыр-җырлап күрсәтсәгез. Ярый, су буйлап дигән җырны. Әйдә. Dil bidun diren bitu diren bitu king bit ulshu diren bitu king bitu rahmet dikser kayıp nasiri üzerinin Yakşembe Tatar Mektebinde okutucu bulup Tatar dilinden üretem balalarını, ılılarını. Bizde 8 yaştan başlar, 70 yaşta katlı kişiler kileler okurga. Bizim işlerimizin şuşu buna stenta biz her vakit alıştırıp, yıl sayın alıştırıp durabız. Buna Yakşembe Tatar Mektebi diye stentimiz. Buna birinci, bunda indi bizde kurunup durak, niçik biz Buna bütün dünya Tatarlar yazgan diktantka kuşulabız yıl sayın. Barısı da üstelikleri bilen kilip, rahatlanıp, nasıldı diktantlarını yazarlar. Onları indi nasoban duyla. Biz her vakit kuşulabız, onda bizden yaşlarımız biyiler, cırlıylar, şiirler, siliyler, bütün oyunlarla katlaşalar. Mine Zuraniyim bunda alıp geldi. O Бик яхшы окытучы. Бик яхшы да тартынын беле, мен аны бик яратам. Рахмат. Я Бабла Тукай кырылгачы. Күптән түгел безнен терезә капкачын. Ая итә, минем сөйгән кырылгачым. Ул кен буе, аузы белән балчык ташый. Балчык белән матур итеп ая ясый. Күп эшледәй,
Yerinmeçe, bara bara. Çıkardı o matur matur balalar da. Açıksalar, kırılgaçının balaları. Çiben çirket atıp, koyta anaları. Hazır biz Bişkek'nin nek üzerinde 1988 yılda mında Tatarlar birleşip, uyuşup, üzerinin üzerlerini buldurganlar. Bugün indi olar Münaşuşu Kırgızistan Milletleri Assambleyesinde öz bülmelerin tutalar. Hoşan bizden Münaşu Assambleye yetişilgen vaxta biz birinci kirdik Assambleye'ye. Biz ujumunda kirgende Assambleye'ye bizden buldu 25 yıl. Assambleye'ye kirgen vaxta biz birinci işime olup kirdik. Bizden xoluqlar kubeygen son kubeye vardılar. Sabantuylarını ütkereb yılda sabah. Bizden müne 30 yıl, ikinci yılda biz 30 yıllık sabantuyunu ütkereb Allah birsa. Ну, бу жакта эшләүемә мин бик тә шатмын. Ни өчен дигәндә 30 ел буена күпме белемем артты, тарих битләрен ачарга туры килде. Күпме якын кешеләр белән таныштык. Күпме Казаннан танышлар килде. Үземдә рухи яктан алга киттем. Татар дөньясын күбрәк аша башладым. Шуның өчен һәр бер шәһәрдә, һәр бер җирдә, һәр бер илдә шушындый татар оешмасы булырга тиеш. Ә без менә монда күп еллар буенда Иракта яшәгәч, үзебезнең татар җырларын, татар җырчыларын, татар кешеләрен бик сагынабыз, ул бит туган ил. Шуның өчен анда илдә торган кешеләр аның мәгънәсен бөтенләй аңлай бетә алмаслар, ә без читтә ул бик күңелнең эченә үк килеп тора. Кыргызстанда татар диаспорасы зур, билимле кешеләр күп. Менә мин медицина буенча эшләдем. Бездә менә Тухварчин Рустам Рабадович бар. Анын чыгарган 9 доктор медицинский наук, 44 кандидат медицинский наук, тагы 9-ы очередьте тора. Кайсы илдә шундый кешеләр бар? Шундый исполин, понимаете? Вот шуның өчен медиклар бездә канчасы, и фронтта булган башкасы основаны башлаганнар алар татарлар. И шуның белән хәзер менә кая карамасаң тоже татарлар эшлиләр. Согласно исследований, иң күп белемле бездә татарлар. Безнең шушы оешманың үсеше, оешманың эшкә алга баруы, менә шу мен әйтәсем килә, 2 ел без, 3 ел без, 4 ел. Шушылар аркасында безнең оешмабыз алга бара. Менә нинди без күп бәйрәмне үткәрәбез, күп нинекнән эшләр эшлибез. Bir vaqtda aytganlari yo'q, yo'q vaqtimiz yo'q, yordam eta olmaymiz, kishimiz yo'q deb. Bunday so'zlarni men eshitirga yaratmayman-da, eshitmaymda bularga doim sharafni bersin, shunday qilib shunday bo'lsin. Davom etamiz. Lesena Sadriddinova, Tatarlar, Qirg'iziston. Bu yil Idil bo'yi Bulg'ar davlatida islom dinini qabul etuvga 1100 yil to'lu o'ngayindan ko'p turli choralar o'tkazildi. Зур байрам Утмурт Республикасының Сарапул шәһәрендә дә узды. Шара шәһәр күләм дәрәҗәсен йөртсә дә, кунаклар республиканың төрле районнарыннан җыелган иде. Дуслык, бердәмлекнең мисалы булып торган байрам турында тулырак алдагы сюжетта. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Удмуртия Республикасы өчен мондай дәрәҗәдәге дини бәйрәм беренче тапкыр. Шарага 1000-нән артык кеше килде. Һәркем бер-берсен тәбрикләргә, хәл-әхвал белешергә ашыкты. Дини безнең үсүенә, ныгуына аеруча өлкән нәрсә инде. Элек без әбиләр намазы укыган, кашып кысып кына карап йөридек. Исем авылда мәктәпләргә баргач бисмилла әйтергә дә курка идек. Хәзер инде менә күзегездә, күз алдыгызда дин иреге, тел иреге барсы да барлыкка килде, Аллага шөкер. Бу бәйрәмнәр инде яшьләргә, менә шушылай яшьләргә күрсәтү өчен безнең карт буынның без бит инде гомергә менә шушы бәйрәмнәрне зурлап яшәгән кешеләр. Яшьләргә дә күңелле булсын өчен менә шушылай оештырулары бик күңелгә ятышлы, бик нык күңелле булды, бик зур рәхмәт. Бәйрәмне Удмуртия мөфтияте ярдәме белән Салават Мөхәммәтшин оештыра. Әлеге теләк узган елны ук барлыкка килде, ди ул. Тик зур масштабта үткәрү өчен тәҗрибә кирәк була. Шуңа күрә әзерлек бер ел дәвамында диярлек бара. Шара төрле уеннарга, конкурсларга бай булуы белән аерылып торды. На сцене проходит чтение Корана. Дети выходят, читают Коран, получают призы. Также мы откупили здесь три батута.
в аренду арендовали на 2 часа. И здесь дети могут бесплатно на батутах попрыгать. На всех мероприятиях они получают какой-то приз сладкий. Уйыштырушылар, келген кунаклар да бейрамның милет ара дустлык, бердемлекнің чагылышы болуын асызықлады. Хар кем рәхәтләнеп ял итеп, күңел ашты бу көнне. Чиратта торганнары да теге аттракционнарга башка теге менә төрле балы нәрсәләр таратып бушлай бирәбез бит инде. Шулар шушларны алыр өчен дә ничек итеп сабырлык белән көтеп торалар. Монда мусульманнарына түгел, бөтен шәһәрдәге кешеләр, һәм башка шәһәрләрдән килүчеләр Удмуртиядан, хәтта Татарстаннан килүчеләр байтак кына монда күрдем. Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин. Бәйрәм, ул өчен бу бәйрәм булсын инде. Шундый ук бәйрәм Машга шәһәрендә дә үткәрелде. Удмуртияда яшәүче дин кардәшләребез киләчәктә мондый чараны ел саен республиканың һәр шәһәрендә дә үткәрергә тели. Удмуртиядан Назир Нығманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Алға таба біздің программабызда. Қазанда Шамаил Арт Бүтін Россия фестивалі башланды. Оятларны алып, оларны мәгънәсен ашырға тырышам. Рәсем, сурет оша. Юғары пышма яқташ татар клубы яшьләр һәм балалар белән тулылана. Әзірәк күт күңелләрендә үзләрен кем икәннәрен белеп үссеннәр, күреп үссеннәр дип шуңа тырышып йөрибез инде, шушы коллективта җыеп, җырлап, биеп алар белән. Тарихи ватан сәхифәсендә 20-нче гасыр башы мөселманнары хәле. Казанда Шамаил Арт 2-нче Бөтен Россия фестивале башланып китте. Заманча сәнгат галереясында Татарстан һәм Башкортстан республикалары, Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург шәһәрләреннән 32 рәссам иҗат эшләрен тәкъдим итте. Чараны Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулыга багышлаганнар. Әлеге темага караган 200-дән артык рәсем күрергә мөмкин. Тулырак киләсе видео язмада. Бу манарада ле бара и ләхә иләне там бер манара. Аллах, ля иляха иллаллах, Мухаммад ар-Расулуллах, шахадат кәлимәсе. Һәр эш шулай, беренче карашка матур рәсем, ә җентекләбрәк карасаң, күзгә ташланып тормаган нишкәлекләргә мәгънәгә игътибар итәсең. Мин күбрәк инде язу гына түгел, ә менә аятларны алып, аларны мәгънәсен ачырга тырышам. Рәсем сурәт аша. Традицион техникада эшлим, пиалада, кургашлар белән, буяулар белән кулланып, майлы буяулар кулланмыйм элеке кичә, хәзерге акрил темпера буяуларын кулланам. Биредә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме язылган, әмма дә ләкин без монда тулы шакмак күрәбез, әйме, 100 кичкенә шакмактан торган Аллаһ Тәгаләнең Зул Җәләл ва Икрам кебек озын исемнәре дә бар, һәм инде ансы 2 шакмакка язылган гарәп каллиграфиясының иң борынгы язу төре куфи язу стилен күрәбез. Һәм инде биредә 2 төс кулланылган, һәм инде алтын белән Аллаһ сүзе укыла. Мин бу выставкага 4 эшемне алып килдем. Аның берсе тарихкәләр. Алар монда түгел, ә менә өчесе шушында. Монда ул рельеф итеп эшләнгәннәр. Берсендә бисмиллах, берсендә Аллаһ, берсендә вау хәрефе күрсәтелгән. Керамика ул мәңгелек. Аллах деген сүзләрне бисмилланы мәңгелек булырга тиеш дип уйлыйм, шуңа да керамикадан эшләдем. Күргәзмәдә Коръән аятлары сүрәләрдән калада мәгънәле сүзләр, кызыклы сюжетлар кертелгән каллиграфия үрнәкләре бар. Мисал өчен Хәмсәр Шәрипов эшләрендә Дәрдемәтнең «Видах, бүзләрем мана алмадым» дигән шигырьләреннән өзекләр китергән. Шамаил белән хәзерге сәнгатьнең бәйләнеше чагыладыр минем иҗатымда. Чөнки һәр дөресен әйткәндә, һәр картина ул бит анда үзендә ниндидер эчтәлеге бар аның. Бу эчтәлеге үрчәткәндә инде текст һәм Шамаил кешедән, аның җаныннан, аның күңеленнән чыккан нидер послание ул. Аллаһ Тәгалә рөхсәте белән генә яхшыны ясап була. Һәр картина хәбәр кешенең күңеленнән ниндидер рәхмәтлек, үзенчә бер дуа ул. 33 кеше монда катнашты. Рәсемчеләр төрле Башкортстаннан, Мәскәүдән, Чаллыдан, Петербургтан килделәр, Екатеринбургтан бар. Һәм быел менә ул өчен шундый нык яңа дәрәҗәдә күтәрелде бу сәнгать. Чөнки бу зур залларда бөтен эш кат, бу
milli sanat bizden uçsa hem devam ete. Eğer de biz karabiz iken tradisyon şamaylarını, olar piyalada resim yasağı, piyalada şamayla yasağı bulsa, o bir nominatsiya. İkinci nominatsiya, o abstrakt, modern, yanaşa karal. Eğer de biz gadetlensek, mesela şamayının ortında sözü bardik, bu şirakta o obraz, sifat, yana formalar izdevler, modern, uşuna karata. Hem şu vaqtta bar tradisyon, klasik nominatsiya, koşan biz etik münajibine kışını bu şirakta misal etik kursatırga bu, onun yazganların, onun etik kufi yazığı bulsun, nesk bulsun, söz bulsun, tradisyon, klasik, matur yazığa irengen nominasiyada var. Ne şu nominasiyalarda bizden resimler özlerin sınıyı var kursatılır. Neticelerini sentyabrda şıkaraşaklar. Şunısı Kızıq Şamayil Art 2. Bütünresi Festivalinde kutnaşu için nişe yaş buluğu da olgan dereceler de mühim tügel. Yaşlar bilen birlikte ulpat tonulgan resimler de var. Gara karakına mümkünlükleri bek zor. Şuşunda ipine bizekler, kartinolar yasap bulan. Mena menin uzununda bir Bulgar'a bağışlangan tuğra var, logotip. O bir rozetka, şeşekke şağan. 8 taşlı şeşekke dek. Anda 4 mertebe izik Bulgar degen söz kabatmana. Bu ne sen anlata? Tatarlar dünyanın 4 tarafında, 4 fasırında yaşıyorlar 4 tarafında. Kün yak, tün yak, Künçöz kün batır. Tatar koyzağına yaşasa da, Künyakta yaşasa da, Tünyakta yaşasa da, Künçözde yaşasa da, Künbaşta yaşasa da, İzgi Bulgar'a tartıla. Çünkü onun en birinci devletli bulgan oranı, din kabul etken oranı. Birinci katta ise Tulusunşa rassam Renat Minnibayev'nin İbni Fazlan'nın İdil Yılğasına seyahati sanatı proyekti oran algan. Avtor işlerinde metal, ağaç, kiyiz, kün, bakır kibik materiallar kullana. Эта работа называется «Тропа» или «Юл». Я еще ее называю «КНФ-Юл», то есть северное ответвление шелкового пути. Проходил через Волгу, по предгорьям Урала. На север везли пряности, как консервант, как лечебные снадобья. А на юг спускалась пушнина, сельские какие-то мед, шкурки и все, что в процессе путешествия могли потерять китайские монеты, черепки, раковины каури, семена гвоздики или кориандра. Все это здесь вот я постарался как-то вместить. Шамайл арт 2-нче бетенеси фестивале ул күргәзмәдә, бәйге, устаханәләрдә, шик төбәкләрдән һәм Татарстаннан танылган каллиграфлар лекцияләр укыячак. Моңа өстәп, мусульман модасы күрсәтү һәм мөнәҗәтләр әйтүдә каралган. Илгир Хөснединова, Татарлар, Казан. Свердловск өлкәсе Югары Пышма шәһәрендәге Яқташ татар клубы концертларына тамашачылар һәр вакыт яратып йөри. Соңгы 2 елда чыгышлары сирәк булса да, коллектив таралмады. Алай гына да түгел, төркемгә балалар һәм яшьләр килә башлады. Булар хакында тулырак алдагы видео язмада. Уралның Югары Пышма шәһәренә татарлар узган гасырның 70-нче елларында ук күченә башлый. 10 ел элек милләттәшләребез калада Яқташ клубын оештыра. Ул үз канаты астына Югары Пышма мәдәният һәм ял паркының ял итү үзәгендә ала. Клубның беренче әгъзалары лаеклы ялдагы әби бабайлар. 4 кеше башлаган идек. Аннан соң менә хәзер 10-12гә җиттегендә. И шул коллектив пока сохраняется. Берничә ел элек Яқташ клубының җитәкчесе итеп Екатеринбург шәһәрендә танылган укытучы, вокалист Зөлфия Хамидуллина билгеләнә. Аның ярдәме белән клубка Йолдыз татар һәм башкорт мәдәнияте ансамбленең яшьләр төркеме дә кушыла. Коллектив халык дәрәҗәсенә күтәрелгәч, аның нигезендә шәкшәк балалар төркеме дә оеша. У нас пополнение в коллективах, что в младших, что в молодежной группе, что в старшей группе. Ряды наши крепнут, мы готовы к бою. Свердловс өлкәсе татарларының алыштыргысыз баянчысы Илнур Хамидуллин хатыны Зөлфиягә бар эшләрендә дә ярдәм итәргә тырыша. Клуб әгъзалары арасында ул татар мәктәбендә укыган бердәнбер кеше. Шуңа күрә тел мәсьәләләре аның өстендә. Дөрес әйтелеш һәм интонацияны ул тикшерә. Күбесенчә безнең бит коллективта татарча белмиләр балалар. Бөтенләй белмиләр дип әйтергә кирәк. Шул 1-2 бала зрәк татарча беләләр, аңлыйлар. Шуңа күрә зрәк хут күңелләрендә үзләрен кем икәннәрен белеп үссеннәр, күреп үссеннәр дип шуңа тырышып йөрибез инде шушы коллективта җыеп, җырлап, биеп алар белән күңел ашып.
Бүгүнкү күндә Югары Пушманның Якташ клубына татар яшьләре дә тартыла. Я родом из города Красноуфимск. Попал в этот ансамбль лет 5 назад, когда переехал, узнал то, что есть такой ансамбль Йылдыз. Очень рад тому, что не потерял свои корни. Йылдыз ансамбль, да, он 5-ші жылдан башлап. Иң баштау бу группага, күчле группага килдем, башта ул булды, анан үрәлеп киттек инде. Йылмайырга үрәттеләр, сөйләшергә үрәттеләр. 2 еллык тәнәфестән соң Урал Сандугачы татар башкаручылары төбәк ара конкурсының 15 еллыгына багышланган кичәдә Якташ клубының 3 коллективы да үзләрен бик лаеклы итеп күрсәтте. Солистларның берничәләре призлы урыннарда яулады. Клубның хисап концерты да уңышлы үтте. Тамашачыларның берсе дә битараф калмады. Олия Садыкова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердловск өлкәсе. 20-ші ғасыр башында мүсілманларының хәле турында сөйләу біздің дәвам итәбез, һәм чират тарихи ватан сәхифәсенә җитте. Дәүләт думасының барлық шақырылышларында да мүсілман депутатлары ватандашларының дини қарашларға негізләнеп юридик хуқларын шикләуіні бітіру мәсәләсін көтәрәләр. 1915 елның 20 июлендә Кытлы Мөхәммәт Тәфкилев рус милләтеннән булмаган дума вәкилләре исеменнән чыгыш ясап, ул халыкларга милли һәм ватандашлык хукуклары тигезлеген таләп итә. Әлеге таләп күпчелек тавыш белән кире кагыла. 1915 елда Оренбург мусульман дини җыелышы мөфтие итеп Мөхәммәт Сафа Баязитов билгеләнгәч, мусульман фракциясе әгъзалары моңа каршы чыга. Нәтиҗәдә, элек милли лидерлар мөфтиятне гомуммилли орган итеп кабул итсә, хәзер алар фракция каршында бюро типында дөньяви гомуммилли орган барлыкка китерү идеясын карый башлыйлар. Русиядән конституцион монархия сарга омтылган либераллар патша хөкүмәтен бәреп төшерергә омтылган оппозицион прогрессив блок ягына басарга мәҗбүр булалар. 1917 елда идарәгә килгән большевиклар рус булмаган милләтләрнең тормышын яхшыртырга ашыкмый. Татарлар барлык өметләрен диния нәзәрәтенә баглый. 1917 елның май башында Мәскәүнең Әсәдуллаев йортында бөтен Россия мусульманнарының беренче курултайы уза. Анда 900 делегат катнаша. Курултайда кабул ителгән төп карарлар ул Россиядә милли федерацияга нигезләнгән демократик җөмһүрият булдыру кирәклеге. Билгеле бер территорияләре булмаган халыкларга милли мәдәни мөхтәрият төзү хукукы бирү, дәүләт хисабына түләүсез башлангыч белем бирүне оештыру, укуның милли телләрдә алып барылырга тиешлеге, рус теленең аерым предмет рәвешендә кертелергә тиешлеге, армиянең милли принципка нигезләнеп, аерым милли гаскәри бердәмлекләр берләшмәсен тәшкил итеп, солдатларның үз туган төбәкләрендә хезмәт итәргә тиешлеге. Курултай бөтен Россия мусульманнарының милли шурасын оештыра. Мөфтине һәм диния нәзәрәте идарәсен сайлый. Курултай күпчелек тавыш белән Россия демократиягә нигезләнгән федератив республика булырга тиешлеге турында карар кабул итә. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләр. Без һәр вакыт сезнең сорау тәкъдимләрегезне күз уңында тотып эшлибез. Татарлар тапшыруы һәр вакыт сәяхәттә, сез дә яңалыкларыгызны безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Сау булыгыз.